Hayırlı gün kollegalar, bugün biz meşitlerinin Tatar tilini üstürülüğü rolü turunda söyleşemiz. Tatar Inform Agentliğinin matbuat özagında uçraşuğumuzun sebebi 11 Avgust'ta Tatarstan Respublikası'nın diniye nazareti bir tavuştan meşitlerdeki jumla ve gazlerin var deyip Tatar tilinde ötkeru turunda karar kabul etti. Hem bu Tatar cemaatçiliği arasında nedir sorular uyattı, bahsler uyattı diyerge dayarı. Tulayım alganda Tatar cemaatçiliği onu kabul etti. Lakin koy bir sorular barabir kaldı. Mana şularga açıklık kiritүү için biz bugün spikerlarını çağırdık. Rahim etiniz. Россия İslam İnstitütü direktörü Rafik Muhammadşil, Tatarstan Respublikası Fenler Akademiyası'nın Şahabıddin Merjani ismindeki Tarih İnstitütü'nün Orta Gasırlar Tarihi bölügü müdürü, Tarih Fenleri Doktoru İldus Kutlusoğlu Zahidulin, Yeşil Özen Şehri hem rayonu İmam Muhtesibi Abdülhamid Raufulu Zinatulin, hem bütün Dünya Tatar Yaşları Forumu Reisi Tebriz Medarisulu Yarulin. Esselamu Aleyküm, kadirli konaklar. Birinci sorularını başta men veririm endi. Zinhar bizning turu translyatsiya bora saytımızda. Şuna göre telefonlarınızı söndürüp koysanız yaxşı bulur edi, bek rahmatli bulur edim. Başta sorularını men bereyim, çünkü nendedir gümum maglumatını berip bitirirler spikerlar şunlar. Endi sözünü sizge veririm. Sorularınızı әзірлеп тұрыңыз, сөйлесу барышында мен sizge söz беремін аннары. Рафик Мухаммадшевич, birinci сұрау sizge болыр енді. Мына бұл қарарны қабыл етуге нешік келінді? Біріншіден, һәм бұл қарар діни назаретіне нәрсе бере? Рахметіңіз. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, taram cemaat. Шыннан да мына бұл қарар бик мөһим қарар инде ул. Дөрес Диния назаретіндегі біздің мешітлердегі вазғият тулысынша кардинал өзгәрі деген сөз түгіл. Чөнки біздің Татарстанда инде мешітлерде русша гына вағаз оқушы мешітлер былай да аз иде. Инде авылларда гомумән юк, шәһәрләрдә дә бик аз иде. Шуңа күрә инде бу карар мешітлердегі бу ситуацияны, вазғиятны кардинал үзгәртә дип әйтү дөрес булмас иде. Бу инде менә булган вазгыятны бераз гына әзрәк үзгәреш кертеп, инде бер карар белән ныгыту дигән сүз. Ләкин менә проблемага шиксез киңрәк карарга кирәк. Әгәр дә диния назараты күзлегеннән генә карасаң, бәлки монда инде кайбер югалтулар бардыр. Чөнки без бит инде җомга намазы турында сүз алып барабыз. Чөнки җомга намазына безнең күп халык нигездә җомга намазына йөри. Біздің мына социологик текшерулер нәтижесі бойынша 85% татарлар өзләрен мусульман дип саныйлар. Шуның 50% мешітке йөрмей. Алар инде җомга намазына бәлки килеп китәләрдер, гомумән мәчеткә йөрү дигән юк. Шуңа күрә әлбәттә мәчеткә килгән яшьләр белән менә шул җомга намазы вагазында ниндидер насихат, әйтәсе фикерләрне әйтеп калу әлбәттә ул инде начар булмас иде. Әмма ләкин менә шул күзлектән шәп караганда бәлки ул диния назараты өчен моның кайбер тискәре яклары бардыр. Ләкин проблемага киңрәк карарга кирәк. Чөнки без проблемага бит инде менә Хәзер әкрен-әкрен ислам яңарышы чоры дип инде ул мәсьәләләргә килеп җиттек. Ул да булса ислам һәм милләт кызганычка каршы менә ислам яңарышы дигән әйбер инде 25 ел бара. Дин үзенә күрә, мөселманнар үзләре, безнең инде милләтчеләр үзләре, татар зыялылар үзләре, шуңа күрә һәрберсе менә үзенең үйінде отырып, өз проблемаларын хәл итәргә тырыша. Бүгенге көндә бигрәк яшьләр арасында яшьләр, алар милләттән, мөселман яшьләре кызганычка каршы милләттән күп аерылганнар. Аларның инде үзләренең приоритетлары бар. Мин мөселман дип, шуңа күрә милли традицияларга да игътибар бик аз, һәм инде телгә дә шулай игътибар бик аз. Менә бүгенге көндә ул проблема бар. Һәм шуңа күрә дә менә диния назаратының бу карары ул беренче чиратта менә безнең инде гасырлар буенча, безнең менә Илдус Кудусович та бар инде ул хакта әйтер, гасырлар буенча килгән үзебезнең шушы традицияларыбызны кайтару. Без бит инде бүген яңарыш турында сүз алып барабыз. Яңарыш әле ул юк, кызганычка каршы, менә исламское возрождение дибез инде, ул возрождение һаман юк әле. Һаман менә ислам җәмгыять тормышка әйләнеп кайта.
Ул төрле формаларда әйләнеп кайта инде, шуңа күрә бүгенге көндә менә ул яңарыш дип инде чын авыз тутырып әйтү өчен җирлек әле юк. Без инде менә аны мәсьәләләр проблемасында да күрәбез инде бүгенге көндә. Инде ул дөньяда буталып бетте, мәсьәләләр белән дә буталып беттек. Хәзер инде менә шушы дин милләт мәсьәләсе буенча да инде буталып. Менә бу карар нигездә шушы мәсьәләгә ачыклык кертеп, һәм инде мәчетләрнең бүгенге көндә менә телне саклауга өлешен билгеләү өчен мөһим дип саныйм. Чөнки бүгенге көндә инде без күреп торабыз, бигрәк тә Татарстаннан читтә мәктәпләрдә инде ул телне саклау функциясын башкармыйлар. Шуңа күрә мәчетләргә өметне күп баглыйлар безнең милләттәшләр, һәм менә инде безнең вагызларда татарча булса, әлбәттә бу инде дин аша үзебезнең милләтебезне саклап калу, телебезне саклап калу өчен бик мөһим булыр иде. Аннан соң тагын шуны да әйтергә кирәк, инде менә ни өчен бу җомга намазында татарча, анда бит башка милләт кешеләре дә йөри дип бирде. Менә Абдулхамид хәзрәт тә бәлки әйтеп китәр инде ул хакта, аны теге дини ягына килгәндә. Бирдә бит җомга намазының мәҗбүрилеше түгел инде ул вагыз. 2 рәкъгат намаз укыла, һәм инде гарәп телендә хутбә укыла. Инде җомга намазына килгән кеше нәкъ менә шуның өчен килә. Вагыз инде ул җомга намазының теге төп өлеше дип әйтә алмыйбыз. Һәм шуңа күрә дә бирдә кемнең дә булса инде дини теге ихтияҗларын канәгатьләндерү өчен мөмкинлек юк дип әйтергә җирлек юк бирдә. Шуңа күрә дә бу карар мөһим, һәм инде ул тормышка ашырылыр инде, чөнки Казанда безнең менә Борнай мәчете бар иде, аннары менә безнең әниләр мәчете, чөнки безнең яшь укытучылар, практика уза торган студентлар, гел безнең русча булмаса да һәрхәлдә инде ул 30-40-50%-ка кадәр вагызлар русча бара иде. Хәзер без әлбәттә аны туктатачакбыз инде, чөнки без татар тел кафедрасы ачтык. Хәзер инде 3-4 курска ул нинди милләт булмасын, дөрес без инде хәзер башка милләт кешеләре безнең уку йортларында Татарстанда гомумән аз, безнең мәсәлән уку йортында 5-6% кына калды татар булмаган кешеләр, барысы да инде татар телендә сөйләшергә тиеш. Шуңа күрә дә бу карарны тормышка ашыру беренчедән ул кадәр дини нәзарәт өчен авыр түгел, әмма инде ул тормышка ашырылса, ул һичшиксез ул бәлки дини нәзарәтеннән бигрәк менә гомумән безнең милләт өчен файдасы зур булыр дип уйлыйм. Рәхмәт, тәбрис сорау сезгә аңлавымча, һәм Камил хәзрәт Сәмигуллин Татар информ мәгълүмат агентлыгына биргән интервьюсында әйтеп үтте аны. Әлеге идея белән җомга вәгазьләрен бар тик татарча үткәрү идеясе белән Татар конгрессы чыккан дини нәзарәтенә. Ни өчен нәкъ менә җомга вәгазьләрен аерып карарга булган конгресс? Һәм моның гомумән менә син конгресс вәкиле буларак та, татар яшьләренең алдынгы вәкиле буларак та, моңа ничек карыйсың? Ул телне үстерә аламы, әмма ул диннән ерак әйтмәйме? Мин әлбәттә уңай карыйм. Дини кеше буларак та һәм яшь кеше буларак та, татар телле кеше буларак та. Инде татар конгрессы күп тапкыр дин әһелләре форумнары уздырып килде моңарчы. Һәм шул дин әһелләре форумын җыйганда, имамнар җыелганда бу идея, бу фикер һәр даим күтәрелеп килде. Чөнки регионнарга, төбәкләргә килгәндә, анда инде зур шәһәрләрдә тулысынча рус теленә күчү бара. Бу процесс бара һәм бу әлбәттә татар теленә, безнең милләткә һәм минемчә киресенчә дингә дә шундый ничек әйтим, аны көчәйтми, ике яклап. Менә ул милли мәсьәлә, дини мәсьәлә бергә булганда алар көчле була. Мин инде үземнең позициямнан да белдереп бер 10 пункт ялгышмасам язган идем, шундый җиңел генә язылды ул аргументлар, чөнки бөтенесе бит өстә генә ята. Менә без үзебез дә мәчетләргә йөрибез. Җомга намазына барганда, әгәр дә имам шундый көчле имам икән, вәгазьләре дә кызык икән, ул татарча алып бару, ул бер дә аргумент яисә ниндидер зәгыйфлек китерми. Һәм без күрәбез, менә көчле имамнар татарча сөйләп, никадәр күп яшьләр намазга басты һәм мәчеткә йөри башлады.
андый мисаллар Татарстанда бик күп. Һәм киресенчә безгә гадәт әйтә башладылар инде менә комментарийларда язалар менә, кешеләр менә монда рус телендә алып барылмый икән, мин аңламыйм икән, башка ниндидер шикле течениеларга, секталарга кирип китмәс микән дип шундый шик белдерделәр. Минемчә юк, кирип китмиләр, чөнки киресенчә без менә подъездларда 2 атнага бер диярлек һәр вакыт алабыз кулыбызга брошюралар, анда язылган татарча. Һәм ниндидер кичкенә генә секталар үзләренә чакыралар. Аллаһ сүзе дип алар шушы листовкаларны язып чыгалар. Карагыз әле, алар бер дә иренми шушы технологиядә татар телен кулланып үзләренә кешеләр җәлеп итәргә, шулай бит. Ни өчен әле без үзебезнең мәчетләрдә бу әйбердән кимсенергә тиеш? Бу беренче һәм икенче аргумент, име? Һәм өченче яктан яшьләргә килгәндә, менә яшьләр өчен тагын бер тел белү, ул хәзерге дөньяда 21-нче гасырда зур өстенлек. Һәм ул әгәр дә мәчеткә килеп, тагын бер телнең практикасын күрә икән, анда вәгазь ишетә икән, ул һичшиксез аның баш миен үстерү өчен тагын бер аргумент кына. Мин дә шаккатам юк, бу телдә, теге телдә. Минемчә, мәгълүматны җиткерү кешегә ул тел мәсьәләсе түгел, ул технология мәсьәләсе. Әгәр дә татар телен аңламый торган, яисә имам сөйләгән вәгазьне ничектер җентекләбрәк белергә теләгән кешеләргә һич югы аның тәрҗемәсен таратырга була принтерда чыгарып. Менә ул инде 5 минутлык эш, һәм аның технологиясе бик җиңел, шулай бит. Һәм инде тагын бер аргумент бар, менә Рафик абый әниләр мәчетен китерде. Әниләр мәчете шушы өлкәдә алар татар теле курслары уздырып килде, шулай бит, Рафик абый, конгресс белән берлектә. Һәм анда һәр вакыт төрле милләтләр, төрле яшьтәге кешеләр күпләп җыелалар иде. Бу нәрсәне әйтә. Димәк, ихтияҗ бар. Һәм кешеләргә татар теле мәчетләрдә булу берничек тә каршылык тудырмый кешедә, име? Киресенчә ул моны яхшы кабул итә. Һәм инде без беләбез, менә мин үзем дә Коръәнне укыйм, татар телен белгән кеше Коръәннең яңа якларын үзе өчен ача. Һәм минемчә, һичшиксез бу очракта татар теле кешеләр өчен, ислам динен белергә теләгән кешеләр өчен зур өстенлек. Һәм инде әлбәттә без менә дөнья үзгәрә, шәһәргә күп кеше, күп милләтләр җыела, шулай бит. Без шундый мультимәдәни шәһәрләрдә хәзер яшибез. Ләкин бу очракта без аралашу теле итеп, әлбәттә Татарстанда булсынмы ул, яисә башка татарлар күп яши торган төбәкләр булсын да, һичшиксез мәчет теле булып татар телен сайларга тиешбез. Өстәмә инде, гарәп теленнән кала. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең янда бик күп совет кешеләре яши. Һәм без ничек кабул иттек, мәсәлән, ничек белдек ислам динен, аның нигезләрен, безгә әби-бабайлар сөйләде алар турында. Һәм әби-бабайлар безгә рус телендә дә, гарәп телендә дә, фарсы телендә дә сөйләмәде, алар безгә аны татар телендә җиткерде. Һәм менә без әйтәбез икән, 70 ел менә шушы Советлар Союзы ул чорда менә безнең чылбыр өзелгән, ләкин шулай да безнең арада булган совет кешеләре, алар дин нигезләрен татар теле аша кабул иткәннәр, әби-бабайларыннан, әти-әниләреннән. Һәм безнең янда шундый күп миллионлы ислам динен татар теле аша ниндидер нигезләрен белгән кешеләр була торып, ничек инде безгә татар телен кулланмаска. Шуңа күрә без татар яшьләре ягыннан да, гомумән яшьләр ягыннан да, Казанда яшәүчеләр ягын исеменнән дә әлбәттә бу карарны хуплыйбыз. Рәхмәт, Габделхамид хәзрәт. Сез инде практик яктан бик озак еллар имам мөхтәси булып эшләүче кеше буларак, мәчеттә эшләүче кеше буларак нәрсә әйтә аласыз? Менә Яшел Үзән районы ул татар теле әллә ялга киткән район дип әйтмәс идем. Сез бу карарны ничек кабул иттегез? Һәм алга таба ничек эшләргә җыенасыз? Алхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Аллаһ Тәгаләгә мактауларыбыз, хәмәтләребез булсын, пәйгамбәремезгә салават шәрифләребез булсын. Һәр барча шунда катнашкан нарыбызга Аллаһның сәламнары. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип
сәламләп үтәбез. Әлбәттә, менә бу мәсьәлә ул безнең шәһәребез өчен бик эчтәлекле, әһәмиятле дип әйтәсем килә. Һәм бу карар кабул ителүе дә без Диния назаратына да һәм пленум карарлары нигезендә дә рәхмәтләр белдерәбез. Чөнки безнең татар халкы инде эштән беренчедән бераз күбрәктер яши. Аның бик күпләре инде бик күп дәврдә хәтта руслашыбрак та киткән инде, телләрен онытып. Шуңа күрә мин үзем инде 36 ел буе Яшел Үзәндә имамлыкны, дини эшләрне алып барам. Шуңа күрә алар белән бәйләнештә бик якын, тыгыз. Шуңа күрә без үз халкыбызны инде саклауда, милли үзебезнең әйтик хөрмәтебезне, аңларыбызны саклау өчен без шушы хезмәт дәвребездә һәрбер мәҗлесләрдә булсын, җомгаларда булсын, без тик вагазны татар телендә нәсихәтләрне ирештереп барабыз. Хәтта безнең инде бик күп еллар, 98 еллардан бирле мәдрәсәбез бар. Без дәрес бирәбез мәдрәсәдә. Һәм инде килгән шәкертләр хәтта бар татар телен белмәгәннәре дә, без хәтта инде шуларны татар теленә күнерлек дәрәҗәдә без аларны баштанрак рус теле белән аңлатмалар биреп, ләкин ахырдан татар теленә кертәбез. Менә бүгенге көн шул ханымнарыбыз, безнең бигрәк өлкән, ул яшьтәге 60-тан соң үткәннәр килә инде күбрәк мәдрәсәгә. Алар инде бүген рәхмәт белдерәләр. Хәзрәт рәхмәт, сез безне татар теленә дә өйрәттегез. Шуның шикелле без менә Урта Азиядан килгән үзбәк, таҗиклар булсын, алар җомгаларга килә. Хәтта инде без базарларга барганда да ассаламу алейкум, хәзрәт, ни хәлләрегез бар, исән-саумы дип күрешәләр, бит. Алар ничек кабул итте менә бу идеяны? Һичшиксез уңай кабул итә. Алар аңлыйлар, чөнки без һәр вакытта ул халыкка аңлатып барабыз. Җомгаларда да җәмәгать кайсы халык эчендә, кайсы кавым эчендә әгәр яшисе икән, ул халыкның телен өйрәнү, аның гыруф гадәтләрен, тарихын хөрмәт итү һәр мусульманның üstündəgi bulğan ədəb yağından buruşu. Çünki ədəb digən нәрсә. Менә мин үзем Бухарада укыдым, 74-тән алып 80-нче елга кадәр. Менә без үзебезнең устазларыбыз үзбәкләр иде, таҗиклар иде. Но үзбәк телендә дәрес алып бару белән без аларны, устазларны ничек гыйлем дәрәҗәләренә хөрмәт итеп яраткан шикелле без аларның телләрен дә яраттык. Шуңа күрә безнең бернинди башыбызга уй да килмәде. Безгә башка телдә өйрәтегез дигән шикелле. Хәтта Кавказда килгән төрле милләт халкы бар. Анда алар төрки халыклар да түгел. Аларның телләре бөтенләй башка булса да, ләкин алар да хәтта үзбәк телен аңларлык дәрәҗәдә өйрәнделәр. Менә мин бүген хәтта яшьләр белән бик күп очрашу чараларын үткәрәбез. Яшьләр белән дини бәйрәмнәрдә дә мондый аерым ниндидер мәҗлесләр булсын. Һәр вакыт тел мәсьәләсендә сөйлибез, аңлатабыз. Хәтта ул турыда яшьләргә әйтәбез. Безнең ни өчен татар теле бик мөһим? Безнең үзебезнең мөхитебезне көчәйтүдә, саклауда. Чөнки без бүгенге көн мирас белән бәйләнгән шундый бай халык. Безнең бабай әбиләребез шундый биек китаплар язып калдырганнар. Безнең мәзһәбебезне ныгытканнар. Безнең шушы китапларны без рәхәтләнеп укырлык дәрәҗәдә без ул гыйлемнәрне алу безнең бурычыбыз хәтта. Без шуны кадәр артка калганбыз, хәтта безнең бабайларыбыз, әбиләр язган гарәп хәрефләрен дә оныттык бит. Шушындый вахшилек, шушындый түбәнчелеккә төшү кемнең хакы бар иде? Ярар, без әйтәбез заман шундый дип. Ләкин инде ул гына түгел заманда сәбәп юк. Теләкләребезне үстерү, кире кыйммәтле рухи өлешләрне кайтару һәр мусульманның бурычы. Шуңа күрә дә хәрефне дә ирән гарәп хәрефен. Шуның шикелле ул иске борынгы китапларны укырлык дәрәҗәгә дә иреш. Һәм ул китаплар бөтенсе татар телендә язылган. Шундый дәрәҗәгә тәрбияләмәсәк без яшьләрне, олыларны, шундый кыйммәтләргә кайтармасак, без һәр вакыт бер урында тапталып торачакбыз. Шуңа күрә дә мин әйтәм, без мирас кешеләре, безгә бабай әбиләребез кадерле мирас калдырганнар, ул мирасны макулатурага калдырга бу җинаят. Рәхмәт, Хәзрәт. Менә шуңа күрә
Алга таба тагын сораулар булыр сезгә ярыймы? Ага. Чөнки хәзер гомум без мәгълүматны биреп бетерик, журналистларның сорауларына җавап бирербез. Менә бездә бүген бик кызыклы спикер да бар. Без Татар информ мәгълүмат агентлыгы язып та чыкты инде менә, ләкин сезгә тагын бер тапкыр аңлатсак та кызык булыр. Илдус Куддус улы, сез шушы мәчетләрнең телне үстерүдә бурычының тарихи нигезләрен өйрәнгән галим буларак үрнәкләр дә китерә аласыз дип беләм тарихтан. Нинди үрнәкләр булган, нинди гасырларда һәм алар нәрсәгә китереп чыгарган? Чөнки без бүген анализлап, бүгенге идеяның нәрсәгә китереп чыгарасын фаразлый алачакбыз. Рәхим итегез. Рахмат. Мен хәзер эшлим яңа тарих бүлеге мөдире булып, эш урын азрак кына башка бүлеккә күчтем. Менә дини нәзарәтнең бу карары берләгәндә ул мөселманнарга һәм руханиларга кала торган бер вакыйга. Ләкин ул җәмәгатьчелек тарафыннан шундый зур игътибар җәлеп итте. Ни өчен дигәндә, бүгенге көндә татар теленең сакланышы ул кризис хәлендә. Һәм шуңа чыгып караганда, бүгенге көндә татар телен үстерү, мәдәниятне үстерү буенча үзенә күрә яңа концепция формалаша. Безнең республика җитәкчеләре инде милли тәрбияне, туган телен үстерүне беренче чиратта гаиләдә барырга тиеш дип әйтеп киләләр, һәм бу чыннан да шулай. Һәм менә шушының тагын бер элементы буларак руханилар арасында татар телен белүне һәм вәгазьләрне үстерү мәсьәләсе килеп чыкты. Бу бик зур әйбер, чөнки татар теле фән теле буларак юкка чыгып килә. Татар теле бүгенге көндә рәсми мәгълүмат чараларында хөкүмәт файдалана алмый. Исламның, диннәрнең дәүләттән аерылган булуы бу яктан зур мөмкинлекләр ача. Хукук яктан караганда сүз бара монда дөньяви булмаган оешмалар турында. Әгәр дә шушы әйберне үстерсәк, бәлки чыннан да киләчәктә дөньяви булмаган башлангыч мәктәпләр яисә инде бакчалар ачу кирәк түгел микән? Бу якта шәхесләргә, финанслар булган кешеләргә инде зуррак, киңрәк мөмкинлекләр була дигән сүз бу. Бу карар шул вакытта руханилар өчен дә бик әһәмиятле, чөнки бу көндә татар телендә вагаз уку ул һәр руханиның, мулланың профессиональ эшчәнлегенең төп элементларын берсенә әйләнә. Бу сүз, димәк, бүгенге көндә Татарстандагы мәктәп мәдрәсәләрдә татар телендә вагазга өйрәтү предметы кертү, башка фәннәрендә татарча укыту, алай гына түгел, якын киләчәктә укырга кергәндә татар теленнән имтиханны кабул итү шартларына кертү турында сүз алып барырга мөмкинлек бирә сыман. Инде килеп, чыннан да революцияга кадәр бу карарларны кабул иткәннәр җитәкчеләр. Ләкин менә дини нәзарәте мисалында алып карасак, шулай да беренче булып бу карарны кабул иткәннәр руханилар, буржуазия вәкилләре һәм дөньяви өлкәдә эшләүче кешеләр. Ягъни 1898 елда Уфада Ислахи мәктәп Нәшри Мәгариф мөслимин дигән оешма оештырганнар. Бөтен милләт өчен бер булган. Һәм алар 3 карар кабул иткәннәр. Анда 3 көн җәй көне җылып яшкәннәр алар. Менә Казаннан барганнар инде Галимҗан Таһиров Адмиралтейство мәчетеннән Галимҗан Баруди һәм Әхмәт Хәди Максуди барганнар 3 кеше. Анда бөтен ил буенча Иркутскидан башлап Петропавловскка кадәр булган, яисә инде Мәскәү, Петербурглардан килгәннәр. Беренчесе ислам динен һәм дөньяви белемне туган телдә таратырга. Икенчесе татар телен яңа кагыйдәләнешләргә, синтез һәм морфологияны, грамматиканы Каюм Насыйри һәм Фаиз Ханов мирасы буенча эшләргә. Өченчесе башлангыч мәктәпкә 10 китап эшләргә, ягъни җәятче. Менә бит ул вакытта
кадимчеләр дә, җәятчеләр дә татарның башлангыч мәктәбе фәкать туган телдә генә булырга тиеш дигәннәр. Аннан соң инде калган этапларда рус теле кергә тиеш. Киң итеп караганда, менә безнең совет вакытында яшәгән урта мәктәпләр, милли мәктәпләр, алар җәятчеләр эшләгән мәктәп моделе. Анда просто дини урынына совет идеологиясе укыттылар. Дөрес башлангычта инде рус теле укыттылар, ә болай алганда без шушы җәятчеләр эшләгән совет моделендә милли мәктәп бетергән кешеләр. Һәм инде шушыннан соң инде безнең руханилар бер өлеше бу эшкә алына һәм мөфтинең 98 елда махсус фетвасы чыга шу хакта айга 2 тапкыр булса да туган телдә укырга кирәк. Вә ул анда төп мәсьәләләрне куя. Ягъни диннән тыш шушы халыкны алгарышка омтылу, мәчетләрне кайгырту, анда зиратларны саклап карап тоту буенча мәктәпләрне мулла өеннән чыгарып, алар өчен махсус биналар төзү һәм шунда әйтә, моннан соң һәр мулланың төп бурычы укыту ди. Ягъни сүз бара инде шушы вакыттан башлап руханият тарафыннан барлык авылларда да типовой проект буенча ул вакытта агач өйендә әлбәттә салынган мәктәпләргә тиеш була. Конфессиональ белем бирә торган. Ягъни менә шушыларны чыгып караганда, бүгенге карар ул шушы менә айспиртның башы гына. Ул бер элементте, аның артында бик күп әйберләр тора. Аның тарихи яктан караганда зур бер шлейф буларак, ул гасырлар буена дәвам ителгән әйберләрнең берсе. Инде мин белән монда берничә хезмәт килдек. Шушы эшнең киләчәге буларак инде бу мөмкин чыннан да кинәт кенә күчү мәсьәләсе ул катлаулы. Шуңа күрә әлбәттә ниндидер методик ярдәмләр кирәк булачак дип уйлыйм. Һәм шушы әйберне моннан 100 еллык безнең бабалар хәйлкәннәр Галимҗан Баруди бастырып чыгарган үзенең вагазларын, хутбәләрен махсус үрнәк рәвешендә методик яктан караганда. Менә җин иман шариатында чыгарды берничә 20 гасыр башындагы хутбәләрне. Бусы менә 52 вагаз дигәнне Ния Сөләйманның Омск мулласы чыгарган 11 елда тәрҗемә итеп чыгардылар. Аның гарәпчә өлеше дә бар, илмасы белән язган татарча текстлар да бар. Ул булар барысы да заманында 2000 елда, 2001 елларда ислам дине кинәт керә башлаганда ярдәмле рәвешендә чыгарылды. Хәзер инде тагын икенче максатта инде бүгенге дәрәҗәгә чыгып, күрәсең, яңа рәвештә өйрәтү юнәлешендә дә әле миңа калса бу юнәлештә зур эшләр булыр дип уйлыйм. Икенче телдә әйткәндә, революциягә кадәр татарның интеллектуаль элитасы ул руханилар булган. Алар һәм дини ягында, һәм дөньяви ягында алып барырга мәҗбүр булган, чөнки башка кеше булмаган. Рәхмәт. Рәхмәт. Журналистлар, сорауларыгыз, рәхим итегез. Журналистлар уйлаганчы мин бер мөһим фикрем генә калган икән әйтеп мөмкин. Рәхим итегез. Монда менә без шуны да истә торырга тиеш бит. Мәчеттә эшләнлек ул җомга вагазы белән генә чикләнергә тиеш түгел. Шуңа күрә менә кайбер мөхтәсибләр дә әйттеләр инде, безгә бәлки русча да сөйләргә дип. Әмма ләкин менә бу имамнар өчен дә яңа мөмкинлек ача. Бар киләчәкләрендә хәзрәт мин бер нәрсә дә аңламадым дип. Шул вакытны әйтергә була инде. Менә без сезнең өчен, аңламаган кешеләр өчен biz фәлән көнне русча уздырабыз. Ягъни ул татарча вагаз сөйләү җомга көн мәчеттә бөтенләй татар теле генә кала дигән сүз түгел. Башка көннәрне рус теллеләр өчен аерым лекциялар шуны ук уздырырга мөмкин. Мәчетләрдә менә татар теле кружоклары без менә Тәбриз белән дә сөйләштек ул хакта. Бәлки волонтерлар табып, студентлар, бәлки алар татар теле өйрәтерләр. Бу инде имамнар да алар җомгада русча сөйлиләр дә инде менә бик зур эш башкардым дип шуның белән генә нокта куярга тырыштылар. Хәзер инде алар өчен рус теллеләр өчен эшләү мөмкинлеге ачылыр дип уйлыйм. Бу юнәлештә дә алар күбрәк эшли башларлар. Рәхмәт. Сорауларыгыз, рәхим итегез. Кем башлый? Рәфиq абыйга инде әлбәттә. Монда ул төп кеше исәплибез инде. Ватаным Татарстан гәҗитеннән Рәшит Минһаҗ.
Миңа калса бу дини нәзаратының бик вакытлы булды. Миңа калса бу дини нәзаратты башлаган эшнең беренче адымы гына. Мин инде Алла бирсә, киләчәктә әйтик икенче эш. Татарстандагы бөтен мәдрәсәләрдә дә татарча укыта башларлар дип уйлыйм. Ул вакытта инде әйтик, мәсәлән, бит Кытайдан килгән, башка җирдән килгән студентларга беренче елны шул Вьетнамнан булсын, Кубадан булсын, рус теле өйрәтәләр дә, башка ел аннан соң инде русча укыта башларлар. Шундый тәртиптә мәдрәсәләрдә дә эшләп була минемчә. Икенчедән, сер түгел, Татарстан дини нәзаратының чыгарган әдәбиятның күбесе бүгенге көндә русча. Шулай итеп, Алла бирсә, инде күпчелек әдәбият та татарча чыга башлар дини нәзаратында дип көтик. Икенче адым булар дип, өченче адым бар инде. Дүртенче адым сер түгел, дини нәзаратның сайтларын карасам, алар беренче чиратта русча эшләнә дә, аннан соң татарчага тәрҗемә ителә. Һәм гомумән Татарстан дини нәзаратының эш теле бүгенге көндә рус теле. Алар да рус теленнән татар теленә күчер дип өметләнәбез. Бу шушы тәртиптә, шушы логикада, шушы мантыкта дәвам итәрме? Ул проблема бар инде, ул рус, мәсәлән, безнең Россияслам институтында да без ул сер түгел инде, күп фәннәр русча укытыла. Бүгенге көндә менә ниндидер карар, ректорның карары белән татарча гына күчү ул реаль түгел. Чөнки безнең инде укыту дәрәҗәсе бик түбәнгә төшәчәк. Теге татар телендә инде җиренә җиткереп дәрес уздыручы, бигрәк тә дин өлкәсендә укытучылар юк дәрәҗәсендә аз. Яшь укытучылар, чит илләрдә укыганнар, гарәп телләре бар, белемнәре бар, татар телләре юк. Әлбәттә, инде студентлар кем генә килсә дә, аларны татарчага өйрәнү хәзер инде кафедра булгач җиңел. Ләкин без инде ул хәзер максат итеп куйдык, бигрәк тә менә шәригать факультетында. Чөнки бүгенге көндә татар телен белмәгән имам ул беркемгә дә кирәкми. Эшкә алмыйлар, бигрәк тә чит төбәкләрдә. Чөнки мәчет кенә түгел бит әле имамның эшчәнлеге. Мәҗлисләр бар. Мәчеттә ярый ул һәр бөтен төбәкләрдә инде русчага күчтеләр кызганычка каршы. Анда инде безнең татарлар үзләре гаепле дип әйтергә кирәк. Чөнки безнең бит инде менә Илдус Куддусович та әйтә ала, ул хәтта саннарын китерә аладыр. Инде Казан губерниясында гына революция алдыннан 6000 мәчет булган безнең. Безнең бит инде урта менә шул центральный Россиядә бөтен мәчетләр 100% татар мәчетләре. Аларның күбесе вакуфта булган әле. Ягъни татарныкы. Шуңа күрә безнең татар имамнары бөтенесе тавыштансыз гына әкрен-әкрен үз позицияларын биреп бетерәләр. Инде керәләрдә утыралар. Татарлар мәчеткә йөрми, муллалар инде татарлар мәчеткә йөрмәгәч, башка халыклар күп дип әкрен генә күчтеләрдә куйдылар. Менә ул соңгы 10 елда шушы процесс барды. Менә башка халыкларның үзләре төзегән мәчетләренә татарны кертеп утыруын күз алдына китерү бик авыр. Татарлар менә алар үзләренең позицияларын бигрәк тә Татарстанда түгел инде, әлбәттә төбәкләрдә бирәләр. Шуңа күрә ул менә без инде бүгенге көндә ул татар теленә килгәндә әлбәттә хәзер менә Мөхәммәдия без тулысынча татарча укытуга күчәбез диделәр. Хәзер без инде татар булмаган шәкертләрне алу санын киметтек. Инде ул нинди дә булса, Россия Конституциясын бозу, дискриминация түгел, чөнки бүгенге көндә без бит инде профессиональ уку йортларын тәмамлаган мәдрәсәдә бездә алар кайда булса да эш табарга тиеш. Эш табу өчен инде ул беренче чиратта менә безгә татар имамнары кирәк. Без хәзер менә шул беренче чиратта татар имамнарын әзерләүгә күчтек. Хатын-кызлар саны да кимеде. Быел менә безнең инде хатын-кызлар саны 25%-тан күп булмасын дип, булда бердән инде дә булса дискриминация юк, чөнки хатын-кызлар безнең күпчелеге иде, укытып бетергән хатын-кызларны куябыз инде. Ул бит профессиональ уку йорты. Профессиональ уку йорты бетергәч, ул белем алып чыга һәм инде ул үз белемен кайда булса да кулланырга тиеш. Кызлар безнең инде алар дөрес кияүгә чыга, шуңа күрә ансы да безнең өчен инде зур шатлык кияүгә чыгып инде үз гаиләсен коргач. Әмма ләкин монда белемле хатыннар әзерләү өчен безнең институт благородный девизга да әйләнеп бетерде булмый мәдрәсәләрне уку йортларын. Һәм менә шуңа күрә дә инде без хәзер
менә мәдрәсәләрдә ул быел бигрәк тә менә мәсьәләне куйдык, чөнки без профессиональ уку йортлары буларак бүгенге көндә диния нәзарәтләренең алдында торган менә шушы бурычларын үтәп чыгу өчен аларга ярдәм итәргә тиеш. Бүген беренче чиратта ул инде эзәрлекле имамнар кирәк. Абыстайлар да түгел, имамнар. Татарстанда гына безнең менә 800 мәчетебездә, Аллаһка шөкер, безнең 150 мәчеттә генә имамнар юк. 800 мәчеттә имамнарның дили белемнәре юк. Менә шушы юнәлештә эшләп, әлбәттә бүгенге көн татар теле безнең дини уку йортлары өчен ул төп укыту теле булырга тиеш, шиксез. Рәхмәт. Йылдыз апаның сорауы бар. Йылдыз Бастым. Бу карар чит регионнарга катнашы бармы? Анда үтәләчәкме? Чөнки Татарстан карары. Юк, ул чит төбәкләргә карамый инде, әлбәттә. Шуңа күрә Татарстан безнең- диния нәзарәтенә шуңа күрә ул Чит өлкәләрдә татар телен саклап калырга ярдәм итә дигән итә алмаячак инде, Юк, шуңа күрә әйтәм. Юк, әлбәттә, ул менә Рашид биргән сорауда бар инде, ул татар теленә күчү, инде ул әдәбият күбрәк чыга башлау. Димәк, ул чит төбәкләргә ул турыдан-туры ул карар таралмаса да, һәрхәлдә китаплар аша, әзерләгән шәкертләр аша ярдәме бар булачак. Әмма ләкин кызганычка каршы менә чит төбәкләрдә татарлар бу дин өлкәсендә үзләренең позицияларын бик нык бирделәр. Кызганычка каршы позицияларын югайттылар, аны кире кайтару шактый авыр булыр дип уйлыйм мин. Тагын сораулар бармы? Спикер ул безнең катнашучы кунакларыбыз дигәнне аңлатты. Алар сөйлиләр. Сөйләүчеләр. Speak English сүзе. Инглиз теленнән кергән сүз. Сораулар булмаса, тәмамлыйбызмы? Bir istəmə генә мин инде әйтеп үтим инде. Рәхим итегез, рәхим итегез. Җомганың хутбәс вагазы гарәп телендә аңлата хутбә дип. Җомганың хутбәсе ваҗиб. Шуңа күрә дә ул теге сөйләсә дә ярый, сөйләмәсә дә ярый түгел. Гарәпчә генә хутбәт укып киткән мулла, ул мулла түгел. Халыкка ирештерү, насихат бирү көне ул җомга. Шуңа күрә дә татар телендә дә хутбә сөйләп бирү, халыкка гыйлем бирү, тәрбия бирү ул ваҗиб. Кем аның җомганың кадере, хөрмәте була алмый. Шуңа күрә дә һәр вакыт намазы бер мәсьәлә, аның җомганың кадере хутбә белән. Хутбә дигән сүз вагаз дигән сүз ул. Шуңа күрә дә кай вакытта аермасыннар, гарәпчә сөйләп укып бирде дә бетте дигән сүз. Аннары инде безнең Борнай мәчетендә әйтик, рус телендә вагаз сөйләнү аркасында бүген нәтиҗәләрне карыйк. Бүгенге көндә җомгага килә халык. Калган 5 вакыт намазга атнарысында беркем юк. Чөнки халыкны татар теле генә тәрбияли. Үзенең мөхитендә бабайлар, әбиләр килә татар телен, милләтен яраткан кешеләр. Монда килә чит милләтләр, аларга бүтән намаз кирәк түгел җомгадан башка. Без шул мәчетләрне шул бер җомгагына әширлек дәрәҗәгә калдырабыз, әгәр безнең халкыбызда менә шулай телебезне үзгәртсәк. Бу бер дәрес. Аннары тагын да әйтәсебез килә, уку йортларында катгый рәвештә, хәтта Россия Ислам университетында да катгый рәвештә татар телен өйрәтү дәрәҗәсенә шәкертләр укып чыкмаса, ул уку йортының кадере булмый. Аның һәр вакыт тәнкыйть ителү, гаип сүзләре һәр вакыт таралышы. Беркем дә анда бармаячак. Чөнки без әйтәбез, телдә генә түгел, гамәлдә дә ул күрсәтерлек булсын. Шуңа аяныш безнең Мөхәммәдия мәдрәсәсе, башкалар шул рус телендә дәрес бирүле белән без шуңар бик кызганып тора идек. Иншалла инде киләчәктә бу мәсьәләгә катгый рәвештә басым, игътибар куелып, эшләребезнең яхшы нәтиҗәләрен көтәрбез, Алла насыйп итсә. Рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар булмаса, матбугат конференциясе бармы сорау? Аклап кына тегенә бу карар инде уже окончательно русча әйткәндә кире кайту булмыймы? Мәсәлән, әйдәгез мәчетләрдә бер мәчеттә калдырыйк русча дип нитә башласалармы? Пленумда кабул итү карары инде, пленум карары булды, шуңа күрә ул инде һәрбер Татарстан
Диния назаратына караган мәчетләр, безнең 1500 мәчет, инде шуларның барысы эчендә һәр мәҗбүри үтәргә кирәк. Рәхмәт. Демәк, тәмамлыйбыз. Безнең язманы Татар-Информ Татар сайтыннан карый аласыз. Без кичә яңа сайтка күчтек. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, һәм сезгә дә бик зур рәхмәт, кадерле кунаклар. Сау булыгыз.